Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар! Болгар радиосында һәр дүшәмбе кичендә эфирга чыгучы сәхнәдәш тапшыруын хәзер телевизион вариантында карап була. Һәм әлеге тапшыру һәр җомга һәм шимбә Татарстан Яңа гасыр телеканалында күрсәтелә. Ә инде дуслар, бүгенге тапшыруны һичшиксез сез күрергә тиеш. Күрми калмагыз, чөнки мондый кунаклар безгә көндә килми. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Венера Ганиева. Хәерле кич, Венера хатымны. Хәерле кич, Айгөл. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле вә гыйззәтле тамашачылар, милләттәшләребез. Хәерле кичләр. Инде дулкынлану сизелә дип юк әйтмәм, чөнки бик дулкынландым, Венера хатымны. Сезнең белән очрашуга мин үзем чыннан да менә сезнең студентларыгыз кебек имтихан алдыннан ничек дулкынланалар студентларыгыз. Мин дә имтихан тоткан кебек сезнең алдыгызда. Аңлыйм, Айгөл, мин үзем дә бик дулкынланам. Ул телевизордан гына бу тапшыруларны даими карап барам бит инде. Телевизордан карап утырганда бик шул кадәрле күңелле, җиңел, шул кадәр рәхәт каравы. Үзең монда килеп утыргач, менә мин бу наушникларны кидем, даими әйтәм, юфаллам инде прическаларымда инде бузылды, инде әйтәм, матур күренермен микән дип инде менә шул борчылып утырам инде. Венера ханым, бу матурлыкны берни дә бозалмый һәм инде тел-теш тидерерлек түгел. Төс кыяфәткә, иҗатта, сәнгатьтә, тормышта гомумән шәхес буларак сезгә теш кайраучылар бармы икән? Менә шулай дип сорап куйыйм әле. Тел-теш тидерерлек түгел дигәч. Бар инде ул, әлбәттә, тәнкыйтьләүчеләр дә бар, шундай әйтегәндә явыз сүзләр тидерүчеләр дә бар, инде төрле сүзләр ишетергә туры килә инде. Ләкин мин бик көчле, мин көчле холыклы, мин андыйларны ишетмим, күрмим. Шуңа күрә мин алга таба барам, үземнең холкым белән, үземнең характерым белән, мин шул мин булдырам дигән шундый девиз белән. Опера партияләрен заманында Америка, Азия, Европа сәхнәләрендә, Германия, Бельгия, Венгрия, Малайзия, Кипр, Төркия, Голландия, Латвия, Португалия, Франция, Чехия тамашачыларын сыкландырып, дистәләрчә тапкыр партияләрне башкарган артистсыз. Һәм менә шул елларны искә алып, иҗатның югары ноктасы иде бу дип әйтеп буламы, Венера хатымны? Айгөл, менә син санап киттең бит инде шушы илләрне. Менә ул чордагы минем иң армый-талмый эшләгән яшьлек елларым инде хәзер күз алдына килеп басты, чөнки менә театрда мин 82нче елда бит инде театрга килдем. Һәм менә шушы илләрне мин менә нәкъ үземнең менә көчле тавыш шундый яхшы яңгыраган шур дип әйтим инде менә чит илләрдә үземнең яраткан партияларымны җырладым. Ул инде санап китсәң алар бихисап инде. Ләкин менә иң яратканнарым әлбәттә ул Ригалет, Травиат оперлары, Кармен, Сивил чәч алучысы. Гомумән менә айга менә хәзер искә төшерәм, 15-17 спектакль җырларга туры киләдер. Мин менә опера театрында менә әйтим инде ул канат ярдым бит инде һәм үз теләгән менә бүтән партияларны минем тавышка килешә торган партияларны җырларга насыйп булдым һәм минем иҗатым бик тә уңышлы булды. Менә театрда мин бүтән дәрәҗәләргә ирештем. Аннары инде менә Габдулла Тукай исемендәге премияда мин менә үземнең нәкъ опера партиялары эчендә миңа бирделәр. Ул Травиата, Сивил чәч алучысы, Ригалет һәм Алтын чәч опералары өчен. Димәк, менә опера театрында эшләгән чор минем бик уңышлы булды. Әмма минем инде сөйләгәнем бар. Менә 20 ел бирелә бит инде опера җырчысына, 20 ел. Ул шундый сыйфатлы җырлар өчен менә шушы 20 ел бирелә. Балет артистларына әлбәттә 15 кенә ел бирелә. Менә мин инде хәзер 2002 елдан алып, мин хәзер иҗади пенсиядә. Бу рәсми рәвештә шулай Шулай, рәсми рәвештә шулай корылган.
Һәм мин 2002 елдан пенсия ала башладым. Һәм инде ел сайын безнең бит инде эшлибез, һәм ел сайын безнең ул пенсияга нинди надбавкалар менә бүгенге көнгә кадәр мин хәзер шундый яхшы гына саллы шундый пенсия алам. Менә бит. Сез яхшы яши торган пенсионер инде алайсыз. Һәм квартплата түләргә җитәрлек. Аллага шөкер дияргә кирәк. Аллага шөкер. Дәүләт кайгыртып тора. Эстрададагы хезмәтегезне дә югары бәяләрне исәпкә алып, бәлки ул чор белән чагыштыру дөрес тә булмас, Венера ханым. Шулай да. Әгәр дә сез менә шушы опера юнәлеше белән алга таба да хезмәтегезне дәвам итсәгез, сез җыр сәнгатенә тагын да күбрәк өлеш кертер идем дип уйламыйсызмы? Беләсезме, Айгөл, мин бит менә параллель рәвештә мин опера сәнгатендә хезмәт иттем. Һәм мин параллель рәвештә җыр сәнгатендә дә хайран гына шундый актив гел эшләп килдем, хезмәт итеп килдем, җырлар яздырдым, композиторлар белән иҗатташлык минем шундый дуслык инде шундый бик менә бүгенге көнгә кадәр менә ул Резида Акиярова, Роберт Миннуллин, Разил Валиев, Ренат Харис менә шундый зур мәртәбәле шәхесләр белән минем тормышым менә бәйле булды. Менә бу менә 36 ел бит инде иҗатта хезмәт итәм. Сәнгатькә, мәдәниятне үстерүдә хезмәт итәм. Менә мин барбер опера жанрында да мин әйтик инде уңышларга ирештем һәм шулай ук параллель рәвештә җыр сәнгатендә дә хезмәт иттем. Ләкин менә шуны бик мин аны көлеп искә төшерәм инде, мине бит инде башта тамашачы бер дә кабул итмәде. Ни өчен икән? Ни өчен? Менә чөнки опера жанры бит инде ул безгә ят жанр. Без бит инде бик аны өләп тә бетермибез. Ул европачарак. Шунда инде бу шундый шәрелдик тавыш дип инде сопрано, лирикалар турында сопрано, шәрелдик тавыш дип инде концертларда да мин шундый бик әкрен авырлыклар белән генә мин тамашачының күңелен яуладым дип әйтәм инде. Мин менә шул үземнең энергетика, үземнең бәлкем тавыш тембрлары инде бәлкем инде үтеп кергәндер тамашачыга. Һәм мин хәзер менә әйтә алам, мин шулай ук хәзерге көндә эстрада жанрында концертлар программасында ул төрле мин чараларда катнашам. Мине хәзер шулай ук бик җылы каршы алалар, бик кабул итәләр. Мин шуңа күрә бик рәхмәтле тамашачыларга. Инде менә тавыш турында сөйләдек, Венера ханым, тавыш бераз гына яшь барган саен улгаямы? Шул турында сорыйм әле. Хәзер дә шулай ук сопраномы? Әлбәттә, тавыш үзгәрә. Әлбәттә, мин сопрано. Ләкин ул менә ничек әйтим, ул калыная бара. Утырадыр бәлки. Утыра бераз хәзер инде теге астагы түбән регистрларда җырлыйсы килә. Әйме? Хәзер инде операга бик теге тартылмыйм. Әлбәттә, ләкин әле мин менә күптән түгел безнең Сөембикә операсы булды. Шунда инде мин кичкенә генә булса да Үтәмешнең, ул Сөембикәнең улы, шуның инде бала караучысы булып мин уйнадым. Менә бит ул шулай шундый зур композиторлар белән иҗатташлык дуслыкта булгач, сценарий буенча либреттода ул партия юк иде. Әйтәм, ничек инде мин Резида Акиярованың яңа операсында берәр ике сүз булса да җырламаска тиеш дип, мин Резидага башта аңа әйттем, мин әйтәм, ничек инде Сөембикә Ханбикәнең аның бит инде улының булырга тиеш бала караучысы. Бу махсус сезнең өчен язылган партия булды. Без моны әзгенә әйтәләр бит, тамчы ташны тишә дип, әкренләп тамып торса, әйме? Шуңа инде аннары инде Ренат Максумовичка да мөрәҗәгать иттек һәм ул анда кичкенә генә булса да, ләкин шундый партия тәкъдим итте инде сүзләр, Резида язды, көен инде һәм мин инде рәхәтләнеп менә шушы операда катнашты. Венера ханым, чынлап әйтәме? Мин бу әйберләрдә берни дә аңламыйм. Тоннарны да, полутоннарны да берни дә аңламыйм. Мин бик
яхшы беләм, ашыктан ашык күрәм. Студиябезнең кунагы бик мөхтәрәм шәхес Венера Ганиева һәм сезне студияга чакырып, монда тоннар, полутоннар сөйләшеп утыру дөрес булмастыр. Рәхәтләнеп сезнең җырлаганны тыңлыйсы килә Венера Хатовна. Шулаймы? Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк яналмый. Яналмаган йөрәк йөрәк түгел, яналмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратулар булмый җиңел генә, күңелләрне мен каты яралый. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз газиз балаларны. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Без бит бу дөньяга яратыр өчен туган җиребезне, туган телебезне, әти-әниләрне, балаларны, сөйгән ярларыбызны. Мәхәббәтсез дөньяда яшәү ярамый. Һәм бу инде барлык кешеләрнең дә яшәү девизы дип әйтергә була. Яратмаган кеше яратмасын, андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк Таһир кебек, яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Венера ханым, ярату кушып, инде тыңлаучыларыбызга тәкъдим итә торган чираттагы җырыгызны да ишеттерсәгез иде. Миләш дигән җыр. Тагын килдем яшьлек алланына, җан сердәшем Миләш янына. Авыз иттем аның җимешләрен, ут капкандай булды җаныма. Миләш, Миләш, Миләш,
Көзгü şapaklarının bizəgi Kıyılğanda sağış telgəşləri Jitəmin eyğəmər gözləri Sil bastım yazmış yarlarına Yürek yana Güngel sızlana Taşlap bitmem bizine zinehar diye Mileş telgeçleri sarılar Mileş Bir şemina kingeş Düzgü şafaklarının bizəgi Kıyılğanda sağış telgəşləri Jitəmin eyğəmər gözləri Kilip gittim ömür kızlarıma Kullarımda mileş telgəşi Aşı bulsa da bikcimeşleri Dörletirge yarar yürekine Mileş Bir şemina kingeş Kızgı şafaklarının bizəgi Kıyılğanda sağış telgəşləri Jitəmin eyğəmər gözləri Kıyılğanda sağış telgəşləri Jitəmin eyğəmər gözləri Бек зор рахмәт. Венера ханым. Инде сез ничә буын артистын тәрбияләгән шәхес. Бүгенге көндә аларның арасында инде танылып, югары үрләр алганнары бар. Шуларның үсешен күзәтеп нинди тойгылар кичерәсез? Әлбәттә, мин бик горурланам үземнең шәкертләрем белән. Аларның үсешләренә шатланам. Дөрестән дә менә иң беренче чыгарылыш минем әтигендә шәкертем булды Лилия Муллагалиева. Менә инде ул хәзер безнең республикабызның атказанган артист. Ondan соң да бик күп шәкертләрем үзләренең иҗатлары белән мине шулкадәр шатландыра, сукландыра. Алар менә мин бик шатланам, беләсез нәрсәгә? Мин аларны иҗатта тынгысыз булырга өйрәттем. Менә үземнең холкым шундый, мин тынгысыз. Мингә бит эзләнүдә, менә нәрсәдер миңа яңалык кирәк, нәрсәдер менә нәрсә беләндер шаккатырга кирәк тамашачыны. Һәм мин хәзер дә бүгенге көндә дә мин үземне менә ничектер файда күбрәк китерергә дип менә мин үземнең тормышымны күрәм инде менә. Күбрәк аларга файда, күбрәк мин сәхнә әсәрләренә күбрәк өйрәтим. Менә гомумән ничек җырны тәкъдим итәргә, ничек менә барбер бит инде ул остаз, шулай бик зур тәрбия эшен алып бара. Мин һәр вакыт әйтеп киләм, тамашачының завыгын үстерә торган,
затлы репертуар, затлы кием, үзеңнең тотышлары. Менә ул серләргә мин өйрәтмәсәм, кем өйрәтә? Венера Хатовна, күп вакытыгызны менә бу педагогик хезмәткә юнәлтәсез. Ә бит шул ук вакытыгызны сез үз иҗатыгызга да багышлый алыр идегез. Яңа җырлар яздырыр идегез, концерт программалары. Мин туктамыйм. Мин хәзер дә менә әле башкарган Миләш дигән җыр, ул минем соңгы хитларымның берсе. Бик килешә инде. Гомер күземә җиттем дигән сүзләр бигрәк тә килешә инде. Ләкин миңа балалар мине сиздермиләр. Мин күз җиткәнемне дә, яшемне дә мин онытып җибәрәм. Алар белән аралаша башлагач, инде концерт программалары мин бик беләсем, бик шат менә үземнең проектым барлыгына, ул Йолдызлар фабрикасы проекты. Һәм без инде күп кенә районнарга чыккаладык инде. Ул инде бер яктан үзенә күрә бер профориентационный эштә инде, чөнки мин анда үземнең шәкертләремне тәкъдим итәм, безнең сәнгать мәдәният институты шәкертләре бит инде алар. Аннары мин анда бик күп вазифа үземә йөклим. Беренчедән мин автор сценарий, аннары режиссер, аннары мин алып баручы да бит әле. Һәм инде алып баручыны чакырырга буладыр, ләкин минем шәкертләрем турында кем миннән дә яхшы сөйли ала. Менә шулай концерт программалар, проектлары бар. Аннары мин инде Йолдызлар фабрикасыннан тыш үзем әле конкурслар уздырам бит. Жюри әгъзасы шулай. Жюри әгъзасы, һәм минем инде Сандугач Соловей дигән конкурс, менә инде ул 6-нчы мәртәбә узды. Укытучылар өчен мин конкурс уздырам. Иҗади гаиләләр өчен конкурслар уздырам. Менә шулай институтта инде бер тынгысыз бер җан инде мин менә. Венера ханым, менә шул тынгысыз җан булуыгыз өчен дә халык ярата һәм яраттыра беләсездер сез. Ялыктыргыч түгелме тапшыруыбыз? Юк. Җырлыйк әле бер дә булмаса. Җырларга Күзләремдә минем нурлар кими сыман нурсыз каллар керек җырларымда сүзләр әй сөеклем синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан синең хисең зәңгәр томан Зәңгәр томан Хәйәмәтле билгесезлек тизрәк ачыл тизрәк үзгәр аяз көн бул тизрәк яктырып китсән йөрәгемнең чыңгыллары юкка чыксын борчуларым юкка чыксын борчуларım юкка чыксын борчуларым Нурлар кайтсын
Tezrek gözlerime, minem sözlerime Koytsın durlar tezrek. Senin için yaşın, var senin için yüreğimde şıngıllarım. Yok aşıksın bir şularım. Yok aşıksın bir şularım. Bir şularım. Bir şularım. Yok aşıksın bir şularım. Bir şularım. Bir şularım. Bir şularım. Bir şularım. Рәхәт булды. Аккомпаниатор инде шул кадәр оста уйный, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз да карый алалар. Шулай телеканаллардан да карарга омтылып утыручылар булса, рәхим итегез, якынрак килегез ТНВ каналына. Җомга кичендә һичшиксез моны шушы атмосфераны тоярга мөмкин. Бары тик студиядагы атмосфераны, бәлки без аны биреп тә бетерә алмабыз, Рәйма Венера хатынны, ләкин шул кадәр рәхәт. Сезгә шулаймы? Миңа бик рәхәт. Миңа да бик рәхәт. Тагын бер җырны бүләк итик әле. Рәхәт булсын безнең тамашачыларга да. Әлфия репертуарынан яшьлегем тугай дигән җыр. Ничәнче мәртәбә нурланып яз килде, тургайлар канатын кагынды. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишлим соң тургаем сагындым. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишлим соң тургаем сагындым. Ничәнче мәртәбә тургайлар килделәр, тугайлар яшәрде, ямьләнде. Эздереп сайрады бер тургай, читендер сагыну хәлләре. Эздереп сайрады бер тургай, читендер сагыну хәлләре. Эздереп сайрама, хәлемнең сырама, ул үзе аңлар бер тургайым. Минем күк сагынып кайтыру тургайым, ынталмас яшьлеге тугайым. Минем күк сагынып кайтыру тургайым, ынталмас яшьлеге тугайым. Ынталмас яшьлеге тугайым.
Искиткеч. Шаккаткыч, искиткеч рәхәт булды. Венера хатымны, менә шәхсән миңа тембрың начар түгел дип әйтәләр. Сезнеңчә ничек? Сезнең тембр. Минем тембр. Тембр. Синең тембр матур. Менә мин бер генә дә җырлый белмим. Менә мине җырларга өйрәтеп буламы? Колакка аю баскан, нишләтәсең инде? Өйрәтеп буламы менә шундыйларны? Килеп кара миңа. Димә, мин тикшереп карыйм әле. Чөнки матур сөйләгән кешенең, Әйе. Рәхмәт. матур җырларга тиеш дип уйлыйм мин. Җырлый кеше, гомумән җырлый белмәгән кешеләр бармы? Менә колакка аю баскан дип юка әйтмиләр бит инде. Әлбәттә, менә слух дип әйтә, аю баскан Әйе. димә, колакка аю баскан слух бит инде ул, менә. Ишетмәй бит, менә бер нотага басасың пианинода. Без бит башта кабул итү имтиханнары алдыннан һәрбер укырга теләүче абитуриентны без тикшереп карыйбыз слухын. Әмма слух. Ишетәме икән бу? Ишетмәгәннәр әлбәттә басасың. Башка ноты җырлаучылар андыйларда очрый. Ләкин аның бит менә ишеттерер өчен аның бер ысуллары бар бит. Менә ишеттерер өчен әйе сире. Аны беләсезме? Менә әйтәләр, менә бик иштә утыра ул. Менә минеке дә 50 куя тирәндә бугай Венера хатымны. Менә һич чыга алмый. Менә сез миңа килегез, син кил миңа. Мин аны тикшереп карыйм әле. Һәм берәр сулын табырбыз без аның. Җырлыйбызмы? Җырлыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлар идек. Шатлык биту, туй күлмәге, киюе, иркәм диеп, ярым диеп, онытылып сөюе. Туй күлмәге кигән кыздан, көнләшүләүләрле. Туй күлмәге бер көнлекме, туй күлмәге гомерле. Туй күлмәге кигән кыздан, көнләшүләүләрле. Туй күлмәге бер көнлекме, туй күлмәге гомерле. Туй күлмәге кигән кыздан, көнләшүләүләрле.
Рәхмәт, бик зур булды. Рәхмәт, бик зур. Инде без тапшыруыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Студиябезнең кунагы Венера Ганиева. Әйдәгез Татар эстрадасы турында әйтик әле, сөйләшик әле. Чөнки бүгенге көндә бераз гына күңелне тырный торган, бераз гына күңелне борчый торган ниндидер проблемалар да юк түгел. Кара пиар төшенчәсе баш калкыта башлады. Менә көнбатышка таба йөз тотабыз дип әйтәме, белмим инде. Менә бу очракта минем бик каты күңелем авырта. Сез менә мондый күренешләргә ничек карыйсыз? Гомумән бераз гына булса да акыл өйрәтмисезме менә шундыйларга? Әлбәттә инде ул күңелсез әйбер. Гомумән иҗат кешесе ул чиста ничектер намуслы иҗат итер өчен үзе менә дип әйтим, менә үзенең кабатланмас тавышы, үзенең энергетикасы белән, үзенең затлы матур, зауыклы җырлары белән тамашачының күңелен яуларга тиеш. Ә мондый пиар ходлар ул әлбәттә ярый ясарга менә син үзеңнең матур хезмәтеңне, ниндидер иҗатыңның, инде концерт ниндидер концертларыңнан ниндидер төшереп шундый үзекләр куярга була, ул шатлыклы мизгелләрне куярга була. Ә менә начар менә шундый әйтик инде ул пиар ходлар, мин аларны бик өнәп бетермим, һәм яратмыйм инде. Кызганычка каршы алар бар. Айгөл, минемчә менә чын артист ул иҗаты белән мәшгуль булырга тиеш. Затлы, зауыклы җырлары белән, һәм үзенең кабатланмас, матур тембрлы тавышы белән, үзенең энергетикасы белән тамашачының күңелен яуларга тиеш. Йөрәгендә бер урын яулап алырга тиеш. Нәкъ менә үзенең матур хезмәте белән. Таланты булып та төшеп калган җырчылар, әйтик, артистлар, ул җырчы артистта гына түгел, башка һөнәр ияләре арасында да бар. Таланты булып та төшеп калганнар. Язмыш бәхете кайберәүләрнең юлларында ярдәм итәрдәй шәхесләр белән очраштыра. Сезнең дә язмышта шундый роль уйнаган шәхес булган бит, мәсәлән, Нәҗип Җиһанов. Булды. Мин бик рәхмәтле, ул минем инде дөрестән дә ул мине коткарды. Ул вакытта мин консерваториядан чыгып китәргә җыенган идем, чөнки имтиханнарны миңа икеле куйдылар. Мин музыка училищесын тамамлаган идем, һәм Алтынчәч операсыннан Алтынчәч ариясын җырлаган идем, һәм мин бер нотадан да гел теге көч биреп аны шундый җибәрәдем, өскә ел минем һаман теге фальшивый килеш чыгадыр. Ну, дөрестән дә ул нотада төгәл булырга тиеш бит ул. Менә ул төгәл име. Һәм менә шуның аркасында миңа икеле куйдылар. Һәм мин инде шундый кайфым төшеп, чыгып, инде документлар алырга кергән юлда инде миңа Нәҗибгә Җиһанов чыгады. Нәрсә син ул мине тыңлады? Нәрсә синең күңелең, кайфың юк? Әйтәм, менә мин сезнең Алтынчәч операсыннан Алтынчәч ариясын җырлаган идем. Бер нотаны мин анда дөрес алмадым да миңа икеле куйдылар. Тукта, син бит тавышың бар дип, менә шунда ул укытучыларны чакырып, әйдә алыйк, мин бу кызга ышанам дип, менә шулай аның хәйр-фатихасы белән мин консерваторияны бетердем, тамамладым һәм инде опера театрына менә шул 5нче курс студенты буларак мин стажерлар группасына кабул ителдем. Һәм шуннан алып инде мин ул театрга килгән чор инде ул анда инде йолдызлар инде прималар, анда Зилә Сунгатуллина, анда Узбекова, Казанцевалар, анда инде Бигишевлар барысы да шундый затлы җырчылар. Мин бер чибеш килеп кирдем дә инде. Һәм мин анда мин максатыма ирешергә тиеш. Чөнки һәрбер консерватория студенты ул опера театры турында хыяллана. Безнең курста 15 студент бар, минем курсташларым. Менә шул 15 кешедән 2 кеше генә без театрга урнаштык. Ул Новосибирск театрына Татьяна, так, фамилия Татьяна Зорина, һәм мин безнең Мусаҗәл исемендәге опера театрына урнаштым. Менә калган 13 минем курсташлар, алар төрле якка, төрле һөнәр, менә алар да бит инде талантка ия булгачтан аларны алдылар. Ләкин менә сәнгатьтә кызганычка каршы менә ниндидер менә әйтәмеш профессиягә өйрәнәсең, ләкин үзеңне таба алмыйсың тормышта, име?
югалып каласың. Менә монда инде безнең сәнгать өлкәсендә без үҗәтлек булырга тиеш. Без максатчанлык булырга тиеш. Без үз өстебездә менә көн сайын эшләргә тиеш. Без менә әйтәләр бит, камилликның чиге юк, һәрбер формада тонуста булырга тиеш. Көн сайын нәрсәгә эзләнүләр, гел ниндидер яңа әйберләр, менә тынгысыз булганда гына ул профессия алдым, диплом алдым дип теге утырырга түгел, үзеңнең урыныңны табырга тиеш бу дөньяда, бу иҗат дөньясында ул аеруча. Бүгенге көндә эстрада бер урында тормый. Һәр вакытта үсештә, ниндидер яңа проектлар барлыкка килә. Әйтәкез, үзгәреш җиле турында бераз сөйләшеп алыйк әле. Менә бу проектның нәтиҗәсен ничек күрәсез сез? Чөнки бу проект инде буш урыннан гына барлыкка килмәде. Әлбәттә, үзгәреш җиле инде ул үзгәреш җиле проектына инде ул карлы, буранлы, яшенле, ул яңгырлы, ул нинди генә ташлар атмадылар инде. Ул беләсезме, миңа нәрсәсе белән якын менә бу проект. Чөнки ул миңа 60 яшь тулганда президентыбыз мине кабул итте бит инде президент аппаратында, һәм шунда менә шундый миңа ошады аның менә шушы сүзләре. Ул мине башта бүләкләде, машина бирде, инде да благодарствениялар бирде. Һәм миңа беләсезме нәрсә ошады? Ничек итеп үзгәртә алабыз без татар җырларын? Үзгәреш, нинди үзгәреш кертә алабыз? Менә ул шуннан киткән проектның исеме үзгәреш җиле. Менә үзгәреш җиле проектында минем вазифам нинди булды? Мин җырларны барлыйм. Ул халык җырлары, ретро җырлар. Иң беренче менә ул җырчыларны барлаганда безнең булды кастинг. Кастингка мин бүтән эстрададагы җырчыларны исемлеген бирдем. Анда әлбәттә минем шәкертләр бар иде. Һәм инде менә ул Мәскәүдән килгән Коробков, анда Алексей, Ксения Коробковларда гомумән комиссия бик зур иде. Һәм инде алар инде менә үзләренең тәҗрибәләренә таянып, инде үзләренең аларның ишетү сәләтләре бик көчле инде. Булар белән була микән симфон-джаз оркестрына кушылып җырларга буларның мөмкинчелекләре бар микән дип, алар менә тыңладылар. Һәм опять Венера Ганиеваның шәкертләре монда да өстенлек, монда да күп күләмдә нишлим инде мин? Вот нишлим. Мин жарылып, нишлим инде мин менә. Сайладылар минем шәкертләремне. Шул ук беренче концерттан соң шулай ук журналистлар Венера Ганиева үзенең укучыларын тәкъдим иткән, һаман аларны тарта. Кем аларны этерсен миннән башка? Алар бит минем җимешләрем. Һәм мин бик шат менә шушы кастингта катнашып, минем шәкертләрем менә шундай симфон-джаз оркестры, ул Вадим Эленкрик җитәкчелегән симфон-джаз оркестрына кушылып, җырларлык дәрәҗәдәге җырчылар булгач, инде монда инде мин менә остаз буларак мин шундый рәхәтлек кичердем. Беләсеңме, Айгөл? Үзгәреш җиле әлбәттә мин әлбәттә татар моңнарыбызны, татар җырларыбызны сакларга кирәк дип. Без кыйблабыздан читкә тайпылырга җыенмыйбыз, беләсеңме? Без шушы җырларны, ретро җырларны, халык җырларны башка бер төсмерләр кертеп, киләчәк буыннарга менә булай да шушы җырларны булай да җиткереп була, булай менә тыңлагыз әле дип, ул бит инде киләчәк буыннарга менә шундый хыял бит инде, максат бит инде киләчәккә җиткерү. Уйлап карасаң, Айгөлиме, андагы җырларны хәзерге җырчылар, менә хәзерге пайда булган менә эстрадада безнең әйтик инде алып баручы җырчылар инде алар ул җырларны җырламыйлар. Анда ретро җырлар. Анда элек инде
40-нчы, 50-нчы, 60-нчы елларда җырланган җырларны мин аларның барысында теге әйтәмез әле экспедиция ясап, ул нидә китапханәләргә, ул җыр китапларын, элекке җырларны табып, эзләп, Күтәреп чыктыгыз күтәреп яңадан. чыгабыз. Ул инде онытылган җырлар. Шушыңа да инде таш ату, белмим мин. Нигә соң алар алайса ул җырларны җырламый? Менә мин Монда халыкның бары тик менә бу джаз юнәлешендә тәкъдим ителүе генә бераз бәлки халыкның күңелен ашап бетмәгәндер. беләсезме, менә сәнгатьтә ул төрле юнәлешләр бар. Юнәлеш, Һәм алар нинди юнәлеш бар, аларның яшәргә хокуклары бар. Джаз үзенчә төсмерләр белән безнең менә җырчыларыбыз, безнең шунда катнашкан безнең барлык җырчыларда, алар беләсезме, алар әйтәләр инде, без менә космоста очабыз. Андагы менә аһәң, андагы менә ул тавышлар, андагы ул урысча әйтәләр бит инде звучание, менә алар бик шат һәм бик бәхетле менә шундый проектта катнашулары белән. Һәм шул элекке җырларны кайтарып тәкъдим итү. Инде хастаган нәрсә әйтмәкче идем дә инде. Әйтегез, җырлыйк әле, Венера Хатовна. Җырлыйк әле. Тагын бер җырны тәкъдим итик әле тыңлаучыларыбызга. Әйе, тере тавышка җанлы концерт студиябызның кунагы Венера Ганиева. Басыйммы, юкмы? Басыйммы? Басыйммы? Мин сагынам назлы язларыңны, язларда мин хыял кырамын. Язларда мин мәхәббәтен эзләп,
Ганиева студиябызның кунагы тере тавышка жанлы концерт. Венера ханым, бүген шулкадәр рәхәт итеп аралаштык. Минем күптәнге хыялым иде бу. Чөнки халык артисты белән менә шулай күзгә-күз карашып, сөйләшеп, инде менә эш серләрен сөйләгән кебек итеп, шулкадәр якын итеп сөйләп утырдыгыз. Миңа гына түгел, бөтен тамашачы тыңлаучыларыбызга шулай үзегезнең күңелегездә булганны сөйләдегез бүген. Артистка менә шул кичкенә генә бер игътибар да күңелне күтәрә, инде илһамланып китәсең, көч каяндыр аласың инде һәм ул бик рәхәт халәт дип әйтим инде. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә инде саубуллашабыз. Киләсе атнада очрашуларга кадәр исән-сау булып торыйк. Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә.